Елға 5 миллион туристны кабул итү Татарстан башкаласы өчен яңа максат. Шәһәр хакимияте үз алдына шундый бурыч куйды. Казан Россиянең төрле почмакларыннан килгән кунакларны күбрәк җәлеп итә. Гади туристлар арасында Россия лидерлары, ягъни шул исемдәге конкурсның финалистлары да бар. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Экскурсия Кремльгә керү юлындагы Спас манарасыннан башлана. Әлегә анда реставрация бара. Экскурсия бик мавыктыргыч. Берәүләр һәйкәлне карый, икенчеләре ак ташлы Кремль буйлап йөри. Тарихи һәйкәлләр туристларны җәлеп итә. Кроме, конечно, экскурсионных каких-то программ, хочется еще посмотреть, как живет город. Нинди дә булса экскурсиядән тыш, шәһәр халкы белән аралашырга, мәдәният турында да беләсе килә. Бу бик кызыклы бит. Руслан Петрушихинга Санкт-Петербургтан Казанга килү кызыклы сәяхәт. Россия мөмкинлекләр или флагман платформасының төрле проектларында катнашучылар өчен туристик программа нәкъ шулай атала. Узган көзен Руслан яшьләрнең Россия лидерлары конкурсы финалисты булды. С одной стороны, вы должны командой что-то сделать общее, при этом внутри команды ты должен проявить себя как лидер, проявить свои самые лучшие качества. Бер яктан син бер командада эшлисең. Шул вакытта лидер буларак үзенне күрсәтергә дә тиеш. Башкаларны тыңларга, таймингны үтәргә кирәк. Руслан Санкт-Петербургта яшьләр белән эшләүдә яңа алымнар кертә. Лекциялар, мастер-класслар, белем бирү программалары, танылган кешеләр белән очрашулар проектлары гамәлдә. Хәзер аның белән гади генә сөйләшкәндә дә лидерлык сыйфатлары сизелеп тора. Ялда да аңа эшкә чуму файдага гына. Любая смена картинки, она благополучно сказывается на работу ума, поэтому у нас, там, скажем, на работе все поездки в какие-то другие места, они поощряются. Казанда төньяк башкаладан тулы бер делегация килде. Шул ук вакытта Татарстан башкаласы Россиянең төрле шәһәрләреннән туристларны күбрәк җәлеп итә. Узган ел алар 3 миллион булса, киләчәктә кунакчыл Казанга 5 миллион кешене чакырырга ниятлиләр. Алия Галиуллина, Вадим Струминский, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.